Тапшырының алдағы құтлау хатын біз Сызрань шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең 3 яшьлек матур туган көнен гүзәл кыз бала Абайдуллина Эмилия Ринатовна каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны әтисе Ринат, әнисе Гөлия, апасы Эльвина, әбисе Роза, бабасы Абдрәшит котлап, җылы теләкләрен ирештерәләр. 3 ел элек гаиләбезнең олы бер сөенеше, bütün шатлыгы булып, сөекле икенче балабыз туды. Әтисе кыз бала була дигәч, аны бик зарыгып көтте. Исемен дә үзе уйлап табып, Эмилия дип бирде. Үземнең дә тәүге тапкыр баламны кычкан минутым бер исемнән дә чыкмый. 3 ел күз ачып йомганчы үтеп китте. Инде кызыбыз апасы артыннан буй җитеп бара. Алтыныбыз безнең бик тырыш, акыллы булып үсә. Балалар бакчасына яратып йөри. İcadi яктан да сәләтле ул. Сөеп туймаслык кызыбызның һәр адымына шатланабыз. Татлы алмабыз, Эмилиябыз. Син барыбызның да олы горурлыгы, шатлыгы һәм бәхете дияргә кирәк. Сиңа карап сокланабыз, күзләребез тимәсен. Әби бабасын әзрәк күрми торса бик сагына, аларга барырга көннәр саный. Сине бик күпләргә үрнәккә дә куябыз. Алтын чигыбыз. Бала чагыңның иң күркле вакытына кердең. Без сиңа бар хыял максатларыңа да ирешергә телибез. Якыннарыңның яратуын тоеп яшәвеңне насыйп булсын дип соралабыз. Гел шундый ук гади, гадел бул. Юлларыңда начар кешеләр очрамасын. Барасы җирләрең якты, анда илтәчәк юлларың туры булсыннар. Без сине барыбыз да бик яратабыз. 3 яшьтә чәчкә аткан гөлдәй алсуланып тора йөзләрең. Бәхет кенә тик таратып яши, шатлык нуры сибә күзләрең. Сулар һавам, йөзәр суыбыз да, горурлык табалам син безнең. Үлчәп кенә әйтәсең һәр вакыт, кирәклесен генә син сүзнең. Янәшәңдә атлап барсын һәр чак, ата-ана кылган дугалар. Синең сыман михрибанлы балам бик сирәк кешеләр булалар. Үсеп җитеп китәр чагың булыр. Тик әлегә тор син янәшә. Безгә кирәк, безгә терәк булып, алтыныбыз һәр вакыт яшә. Кадерле Эмилия, якыннарыңның бар теләкләре дә чынга ашсын. Алдагы музыкаль бүлекне дә кабул итеп ал иде. Яшәүләремнең бар мәгънәсе, иң кадерлесе бала икән. Җанатуың, яратуың, бәхет булып тама йөрәктән. Кызым минем алтын кашым, газизем назлы каям. Дөньяларым сине булганга, ямле бит балакаем. Кызым минем алтын кашым, газизем назлы каям. Дөньяларым сине булганга, ямле бит балакаем. Яшьлек чәчәккә күмелгәнедә, Ходай итте сине миңа бүләк. Уйнап көлеп, кояш нурында, янымда очканы сине күбәләк. Кызым минем алтын кашым, газизем назлы каям. Дөньяларым сине булганга, ямле бит балакаем. Шөкерләр итәм, бәхет теләп күзләрем ачам. Ярый әле кызым бар дип, яратып балакаемны кочам.
Kızım benim altını kaşım, Gazizim nazlı kayım. Dünyalarım seni bulğanğa, Yemli bit ballakayım. Kızım benim altını kaşım, Gazizim nazlı kayım. Dünyalarım seni bulğanğa, Yemli bit ballakayım. Dünyalarım seni bulğanğa, Yemli bit ballakayım. Абайдуллина Эмилия Ринатовнаны 3 яшьлек туган көне белән Ихластан Искемастяк авылыннан әбисе Галия, бабасы Илзар, апасы Гөлнара да котлап үз теләкләрен юллыйлар. 3 ел элек Гөлиям татлы алмабыз Эмилиябызны бүләк итеп дөньяга китерде. Гаиләдә икенче балакайыбыз тугач барыбыз да шатландык. Апасы да сеңлесе туганга олы бәхет татыды. Шуңа күрә хәзер гаиләдә зур бәйрәм. Эмилиябыз бу дөньяга килгәч бик ашыгып бар нәрсәне дә үзләштерергә тырыша. Беренче адымнарын да бик иртә ясады. Бар кешегә дә йылмаеп, өебезне җылы май кояшы нурлары сыман нурлый ул. Ләйсән яңгырыда ягымлы балакайыбыз. Бәхетебезгә син тугансың, күз нурыбыз. Нәк синең турыңда хыялланган идек без. Син йөреш хәрәкәтең, буйсының, сөйләшүең белән дә әти-әниеңне хәтерләтәсең. Музыка ишетсә ул тик тормый. Төрле хәрәкәтләр ясап биеп тә куя. Сыкланмаган мизгелебез дә юк йөрәгебез сиңа. Тавышың синең шылтырап аккан чишмә сыман, җаныбызга рәхәт, күңелләребезгә бәхет хисе сала. Матуркайыбыз безнеке. Бала чагың синең мәңге бетмәслек серле әкият сыман булсын. Безнең яшәү мәгънәбез бит син балабыз. Эмилия дип исем бирдек алсуланганга йөзең. Бик кадерле һәр адымың, безгә әйткән һәр сүзең. Матур күлмәкләр кидереп курчактай тотар идек. Сиңа бөтен мәхәббәтне балакайыбыз бирдек. Иманлы бул, тәүфыйклы бул, күзләр генә тимәсен. Яннарыңа бер кайчан да кайгы хәсрәт килмәсен. Безгә терәк, туганнарга куаныч бул гомердә. Һәр чак кояшкай балкысын синең аяз күгеңдә. Эмилия, алдагы җыр кабат синең өчен, бәйрәмең котлы булсын. Қалғанмын үскеннен балаларының бәхетлігіне болсынар, шул хақта бар ойларым. Өзі баламынан қадірлірек, баламының балалары ешілігіме алып қайта, ұнықлар мені тағын. Өзі баламынан қадірлірек, баламының балалары ешілігіме алып қайта, ұнықлар мені тағын. Баламның балаларын насип булды күрергә, бишекләрдә тибрәтергә, иркәләргә сөяргә. Үзе баламның кадерлерәк, баламның балалары яшьлегемә алып кайта, оныклар мине тагы. Үзе баламның кадерлерәк, баламның балалары яшьлегемә алып кайта, оныклар мине тагы. Байлык яшьләргә шундый киләчәгең барда, рәхәтләнеп яшәргә. Үзе баламның кадерлерәк, баламның балалары
alıp kayta Onuklar mine dağı Üzü balamdan kadirlirek Balamının balaları Yeşilügüme alıp kayta Onuklar mine dağı Üzü balamdan kadirlirek Balamının balaları Yeşilügüme alıp kayta Onuklar mine dağı Üzü balamdan kadirlirek Balamının balaları Yeşilügüme alıp kayta Onuklar mine dağı Üzü balamdan kadirlirek Balamının balaları Yeşilügüme alıp kayta Onuklar mine dağı Yeşilügüme alıp kayta